Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтеп, Әлмәттә каршы як полоса профилактик чарасы уза. Biz rulga oturgaç, biz başkalar için de etmişeydim. Bizge karşı kile торган машина için, anda balalar bulurga может, кварталар bulurga может. Şuna göre лучше инде соблюдать дорожное движение. Ознакай укытучылары киңәшләшә. Узган уку елына нәтиҗә ясалды, яңасына бурычлар билгеләнде. Безнең сборларга, олимпиадарга әзерлектә гел Азнакайдан балалар килә, алар шөгыльләнә. Сәләтле балалар күп дип әйтәсем килә Азнакай районында. Бөтен Россия акциясе Калабызның туган якны өйрәнү музее кино төнен үткәрде. Это в том числе интересный проект в стенах музея. Агымдагы елның 7 аенда Каршыяк хәрәкәт полосасына чыгу сәбәпле Татарстан Республикасында 161 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 71 кеше һәлак булган һәм 270 кеше яраланган. Әлеге сәбәп буенча һәлак булучылар өлеше юл транспорт хәрәкәтендә һәлак булучыларның гомуми саныннан 41% тәшкил иткән. Әлмәттә 24 августтан башлап Каршыяк полоса профилактик чарасы уза. Аның кысаларында узган рейдта безнең төшү төркемендә булып кайтты. Сүз Алсу Нуриевага. Если каждый из нас будет на дороге себя плохо вести, так скажем, то пострадать могут совсем другие невинные люди. Павел Рашектаев юлларда тыныч йөреп кагыйдәләргә буйсынырга киңәштә. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен бер кайчанда бозмыйм ди ул. Шуңа күрә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре тикшерүләренә сабыр карый. Шуны истә тотарга кирәк. Юл транспорт хәрәкәтләрендә хокук бузучыларына түгел, ә башка юл хәрәкәтенә катнашучылар да зыян күрә. Biz özümüzden gömür için etmişeytmiyiz. Biz rulga oturgaç, biz başkalar için de etmişeytim. Bizge karşı kile торган машина için, anda balalar bulurga может, кварталар bulurga может. Şuna göre лучше инде соблюдать дорожное движение. Насчет встречной полосы, я смысла не вижу выезжать, потому что там и видимость маленькая, и опасно для жизни, так что смысла рисковать с собой я не вижу. Статистика буенча каршы хәрәкәт өчен билгеләнгән полосага чыгу фаҗигале нәтиҗәләргә китергән юл транспорт хәрәкәтләренең иң еш сәбәбе булып тора. Тизлек режимы югарырак һәм автомобильләр бәрелешү нәтиҗәләре авыррак булган. Торак пунктлардан читтә Каршыяк хәрәкәт полосасына чыгу аеруча куркыныч тудыра. Россия Федерациясе юл хәрәкәте кагыйдәләре нигезендә узып китүне башлаганча, машина йөртүче үзе барырга җыенган хәрәкәт полосасының узып китү өчен җитәрлек еракта буш булуына һәм узып китү процессында юл хәрәкәтендә башка катнашучыларга кымаучаулык тудырмаячагына инанырга тиеш. Ә узып китү тыелган юл билгесе гамәлдә булган зонада, шулай ук туташ билгеләү линиясе булганда, тау башында, куркыныч борылышларда һәм күз күреме чикләнгән башка участокларда узып китү гомумән тыела. Обгон запрещены. Әлмәт районында каршы полоса профилактик чарасы 2 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре Каршыяк хәрәкәт полосасына чыккан өчен транспорт чарасы белән 4 айдан 6 айга кадәр идарә итү хокукыннан мәхрүм итү яки 5000 сум күләмендә штраф каралган икәнен искә төшерә. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда укытучыларның август киңәшмәсе зур оешканлык белән узды. Утырышта 2023-2024 уку елына нәтиҗә ясалып, алдагы елга бурычлар билгеләнде. Яңа уку елы алдыннан 1000дән артык укытучы һәм тәрбияче, мәгариф оешмалары җитәкчеләре Азнакай районы педагогик хезмәткәрләренең традицион киңәшмәсендә теләктәшлек күрсәтте. Теманы Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Гаилә һәм мәктәп хезмәттәшлектән уңышка быелгы август киңәшмәсе шул исем астында узды. Очрашу шәһәрнең 14нче балалар бакчасында башланып китте. Биредә районның һәм шәһәрнең барлык мәктәпкәчә тәрбия бирү учреждениеләре коллективлары катнашында күргәзмәләр әзерләнгән иде. Һәр мәйданчыкның үз темасы. Монда телгә мәхәббәт, табигатькә сак караш, иҗади юнәлеш, кул эшләре, спорт белән шөгыльләнү, гомумән балалар бакчаларының эшчәнлеге күрсәтелә. Төрле грант проект җиңүчеләре дә бар. Мәсәлән, 8нче Гнездышко балалар бакчасында 2022 елдан Татнефть һәм балачак проекты гамәлгә ашырыла. Безнең балалар бакчасында
3D комплекс, физкультура комплексы бар. Аннан бик сыйфатлы агач материалынан эшләнгән бабашкаларыбыз бар. Конструктор группаларда, төркемнәрдә эшли торган һәм бик кирәкле, бик балалар өчен матур һәм уйнарга бик балалар ярата торган урам конструкторын күрәсез. Бу урам конструкторын бик күп юнәлешләрдә кулланып була. Хәзерге вакытта менә без бүген август киңәшмәсендә балалар белән ата-аналарның эшен күрсәтәбез. Балалар һәм ата-аналар бу урам конструкторында бик теләп шөгыльләнәләр. Белем бирү юнәлешендә дә нәтиҗәләр сөендерә. Быел 5 укучы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга язган. Быел инде безнең 9 классны 694 бала бетерде. Аларның 38-е кызыл аттестат белән, 11 классны безнең 187 бала бетерде. Аларның 42-се медальгә лаек булды. Ул 42 медальнең 27-се инде алтын медаль. Менә хәзер балалар белән без сөйләшәбез. Чыгарылыш класс укучылары белән күбесе инде 70%-тан артык бюджет буенча укырга кергәннәр. Чарада Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының Республика Олимпиада үзәге директоры Гөлнара Исламова да булды. Безнең профиль лагеребез бар, дуслык дип атала ул. Шунда җәй буена балалар профиль сменаларга киләләр. Алар көннең беренче яртысында олимпиадаларга әзерләнәләр, шөгыльләнәләр. Икенче яртысында лагерь программасы бара. Бик актив катнашалар. Аннарысын безнең ял иткәнебез юк. Ел дәвамында безнең дуслыкка 12 меңнән артык бала килә. Шулай ук Азнакай районыннан безнең сборларга, олимпиадаларга әзерлеккә гел Азнакайдан балалар килә, алар шөгыльләнә. Сәләтле балалар күп дип әйтәсем килә Азнакай районында. Август киңәшмәсенең пленар өлеше шәһәр мәдәният йортында узды. Анда муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Мәгариф үсешенә зур өлеш керткән педагогик хезмәткәрләр төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган шимбәдә Ширмешәндә бер юлы 3 тантана нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре Татарстан Республикасы һәм авыл көнен билгеләп үттеләр. Уеннар, күргәзмә һәм концерт программасы белән бәйле күп санлы интерактивлар Ширмешәнлеләрне генә түгел, район кунакларын да сөендерде. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Сегодня отмечается здесь. Бүген бирде эш бәйрәм, республика көне, Ширмешән районы һәм Ширмешән бистәсе һәм нефтьчеләр көне билгеләп үтелә. Бу миңа калса бик шәп. Мин Татнефть вәкиле буларак бүген шундый масштаблы бәйрәм үткәрү, ышанычлы һәм яхшы традицияләр башлануын әйтәсем килә. Алар киләсе елларда да үткәреләчәк. Җитәкчелек һәм администрация белән берлектә без бу хакта белдерәбез. Они проводиться будут на праздники, и в следующие годы мы об этом ответственно заявляем. Вот, совместно с руководством администрации. Нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне алдыннан республика районнарында төрле чаралар уза. Ширмешән авылында искәрмә булмады. Это для нас очень значимо. Бу безнең өчен бик әһәмиятле вакыйга, чөнки Ширмешән районында 600-дән артык кеше Татнефть тармагында эшли. Ширмешән районының төп кереме дә нефть чыгарудан килә. Основной доход Черемшанского района это идет от добычи нефти. Август ахырында тагын бер зур бәйрәм республика көндә билгеләп үтелә. Бу Татарстан файдасына хезмәт итүчеләрнең бәйрәме дип билгеләп үтә Татнефть профсоюзы рәисе Рифдар Хәмәдияров. Как звучит в миссии Татнефть профсоюза, Татнефть профсоюз миссиясендә яңгыраганча, без хезмәт кешеләрен берләштерәбез һәм уртак максатларны үтәү хакында һәркем турында кайгыртабыз. Минемчә, бу иң мөһиме. Шулай ук кешеләр хезмәт юлы белән үз гаиләләренә, районнарына, республикаларына һәм тулаем илгә үсәргә мөмкинлек бирүләре мөһим. Хезмәт ул иҗат, ә хезмәт кешесе безнең төп байлыгыбыз. Своей республике и стране в целом. И ведь труд это созидание, а человек труда это наше главное достояние. Матур гадәт буенча хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары, юбилей медальләре һәм тармак бүләкләре белән бүләкләү тантанасы да узды. Нефтегазодобывающее управление Нурлатнефть, структурное подразделение Татнефть добыча.
Бәйрәм программасына декоратив иҗат буенча мастер-класслар, балалар өчен спорт күңел ачу уеннары кертелгән иде. Шулай ук нефть оешмалары һәм премиаль автомобильләр күргәзмәләре дә оештырылды. Тантана чакырылган артистлар катнашындагы концерт программасы һәм Казан диджее үткәргән дискотека белән дәвам итте. Чара күркәм традициягә әйләнер дип өметләнеп, аны киләсе елда да Чирмешән районы халкын сөендерү өчен оештырырга ниятливәр. Алсун Риева, Ринас Вәлиев, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. Әлмәт туган якны өйрәнү музее Россия киносы көнендә кино төне бөтен Россия акциясенә кушылды. 27 августта музей диварларында ябык сеанс узды. 30 чакырылган кунак өчен Иван Васильевич профессиясын үзгәртә фильмын күрсәттеләр. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Термокружку получает Алсу Галямова. Фильмны күрсәтер алдыннан туган якны өйрәнү музее активистларын аерым билгеләп үттеләр. Аларга җылы рәхмәт сүзләре һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Спасибо вам большое. Спасибо, что вы с нами. Туган якны өйрәнү музее командасы фильмны тавыш бирү ысулы белән сайлап ала. Иван Васильевич профессиясын үзгәртә фильмы хаклы рәвештә Совет киносына алтын фондын тулыландыра һәм берничә буын тамашачылары тарафыннан яратыла. Шуңа әлеге фильм иң күп тавыш ия. Заманча кинематограф төрле картиналарга бой булуга карамастан, кешеләр еш кына Россия һәм Совет киносы классикасын яңадан карауны үстен күрә. Әлеге кинолента дуслык, өлкәннәргә хөрмәт, сүзеңә һәм бурычыңа тугрылык темаларын үз иченә алган. Оештыручылар өчен сюжетның кешедә балачактан ук тәрбияләргә кирәк булган мәңгелек кыйммәтләр турында булуы мөһим иде. Я думаю, это интересный проект в том плане, что Минем уйлавымча, бу кызыклы проект. Барысы да музейның ниндидер экспозицияләр уздырыла торган урын булуына күнеккән. Әмма бирегә халыкны, яшьләрне, яңа тамашачыларны җәлеп итү өчен без кызыклы проектлар уйларга тиеш. Һәм бүгенге кино кичә шул исәптән музей стеналарында оештырыла торган мавыктыргыч проектларның берсе. Это в том числе интересный проект в стенах музея. Кинодан соң тамашачылар үз хисләре һәм уйлары белән уртаклаша алдылар. Алсун Риева, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Лучәлмә телекомпаниясе. 5 көн дәвамында нефтяник хоккей әзерлеге үзәгендә кызу булды. Биредә Ринат Галиев 1990-1999 елларда Татнефть компаниясе генераль директоры истәлегенә хоккей турниры узды. Җиңүче исемен без дә белеп кайттык. Ринат Галиев истәлегенә үткәрелгән турнирда Акбарс Динамо, Торпедо, Акбарс Нефтяник, Лада, Нефтехимик һәм Акбарс командалары катнашты. Хоккейчылар гадел көрәштә иң көчле боз дружинасын ачыклады. Турнир Рената Гимиславовича Галеева. Татнефть компаниясе генераль директоры Ринат Гыймадел Исламулы Галиев истәлегенә үтүче традицион турнирны 3нче тапкыр уздырабыз. Хоккей әлеге шәхес ярдәмендә Әлмәттә яши. Ул бик нык зурлар, бигрәк тә балалар хоккейын хуплаган кеше. Аның ярдәмендә без алга таба да эшлибез һәм үсәбез. Он поддержал очень сильно и взрослый хоккей, в особенности детский. Благодаря ему мы и дальше работаем и развиваемся. Ринат Галиев турнирын гадәттә сезон ахырында үткәрәләр. 2025 елның маенда нефтяник хоккей әзерлеге үзәге клуб командалары арасында Россия финалын кабул итәчәк. Биредә ил чемпионын ачыклаячаклар. Шуңа күрә гадәттә яз узышы турнирны хәзер сезон алдыннан уздырырга карар кылганнар. Турнир, считаю, был очень полезен. Турнир бик файдалы. Ул малайлар өчен сезонга әзерлекнең бер өлеше буларак бара. Спортчыларыбыз яхшы заряд һәм күтәренке кайф алды, профессиональ усталык күрсәтте. Барысы да бик яхшы дәрәҗәдә узды дип саныйм. Ребята получили хороший заряд бодрости, проявили профессиональное мастерство, наработали свои игровые связки, комбинации. То есть очень все прошло, я считаю, на очень хорошем уровне.
Йомгаклау уенының соңгы 20 минутына кадәр иң көчле командалар исемен форазлап булмый иде. Призлы урыннар өчен көрәштә Лада командасы 3-нче, Нефтехимик 2-нче булды. Турнир җиңүчесе Акбарс. Турнир хороший, правда, хорошее выступление, вообще лед. Самый сложный соперник, мне кажется, для нас был Нефтехимик. Плотная борьба была. 2013 елгы яшүсмерләр арасында узган традицион турнирда кайсы команда нинди нәтиҗә күрсәтүенә карамастан төп җиңүләр әле алда икәнне ышана. Алда безне озын һәм мавыктыргыч ял көннәре көтә. Әлмәттә республика көне һәм нефтчеләр көне билгеләп үтеләчәк. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен зур бәйрәм программасы әзерләнгән. Аның белән сезне киләсе минутларда таныштырырбыз. 30 августта Татарстан Республикасы көнен бәйрәм итү 4 шәһәр мәйданчыгында узачак. 11 сәгатьтә балалар яшүсмерләр иҗат үзәге янында бөркетләр белән бергә спорт күңел ачу программасы башлана. Монда кунакларны 15 сәгатькә кадәр көтәләр. 12дә яшьләр үзәге янында бәйрәм программасы башлана. Концерттан тыш бирдә яшүсмерләргә паспорт һәм булачак 1-нче сыйныф укучыларына портфельләр тапшыру планлаштырылган. Бәйрәм кунакларын шашка буенча беренчелек, интерактивлар, мастер-класслар һәм халык һөнәрләре ярминкәсе көтә. Мәйданчык шәһәр халкын 16 сәгатькә кадәр көтәчәк. Кичке 7дә шәһәр паркында бәйрәм концерты башлана. Анда Татарстан Республикасының атказанган артисты Винарис Ильгит катнашачак. Якшәмбе 1 сентябрь көнне Әлмәт халкы һәм кунаклары бер юлы 7 мәйданчыкта нефтчеләр көнен билгеләп үтә алачак. Бәйрәм чаралары Ленин, нефтчеләр һәм юбилейный спорт сарае мәйданында, Каракүз скверында, Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге паркта, Гагарин урамы һәм Индустриаль скверда узачак. Бәйрәм чаралары 11 сәгатьтә старт ала һәм кичке якта нефтчеләр мәйданында концерт программасы белән тәмамлана. Сәхнәгә татар эстрадасы йолдызлары Фирдус Темаев, Салават Фәтхетдинов, Ришат Төхвәтуллин чыгачак. Бәйрәмнең хедлайнеры популяр башкаручы Гарик Сукачев, Сергей Лазарев һәм опера җырчысы Илдар Абдразаков булачак. Әлегә шулар, Миллина Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.